Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Машина йөртүчеләре җәйге көпчәкләрен кышкыга алыштыралар. Вакытмы, әллә иртәме? Яшәү урыны буенча теркәлгән хастаханә ерак, якындагысында кабул итмиләр. Бу очракта ни эшләргә һәм кемгә мөрәҗәгать итәргә? Үч балалар бакчасы бер юлы 2 тендерда катнаша алама. Монополияга каршы федераль хезмәт идарәсе хаталарны төзәтергә, кабат аукционда сатулар үткәрергә мәҗбүр итте. 28 октябрь көнне Чаллыда нәкъ бөтен республикада кебек көчле давыл күзәтелә. Татарстанның төрле почмакларыннан гадәттән тыш хәлләр министрлыгына ауган агачлар, купкан түбәләр һәм электр чыбыклары өзелү турында хәбәрләр килә. Чаллыда балалар һәм яшьләр шәһәр иҗат сарае янында агач ауганы, шулай ук электротехников тукталышы павильонының пластик корылмасы купканы билгеле. Моннан тыш синоптиклар кискен салкыннар турында да кисәтә. Бу Россиянең Европа территориясын каплаган Төньяк Атлантик циклоны белән бәйле. Температура сизелерлек кимәячәк, җил көчәячәк, юлларда бозлавы, кышлы, кар һәм хәтта буран булырга мөмкин. 29 октябрьдә республикада явым-төшем көтелми, көндез температура +5, төнлә 4 градуска кадәр салкын булачак. 30 октябрьдән башлап һава торышы кискен начарланачак, иң салкын көннәрнең берсе 1 ноябрь төнендә булыр дип фаразлана. По предварительному прогнозу 1-2 ноября в республике ожидается очень холодная погода, временами с небольшим снегом. Температура понизится ночью до 4-9 мороза, днем составит +1 – -4 градуса. Температураның үзгәрүе елның бу фасылы өчен сирәк күренеш түгел, кар һәм бозлау әлегә юк, әмма кайбер машина йөртүчеләр җәйге резинаны кышкы сезонга алыштырырга ашыга. Тәгәрмәчләрне кайчан алыштыру дөрес булыр? ЮХИДИ хезмәткәрләре нәрсә киңәш итә? Лилия Гатина ачыклады. Ришат Насыйбуллин җәйге резинаны кышкысына алыштырырга булган. Әйтүенчә, ул кеше сүзенә карамый, бары тик һава торышына һәм профессионалларга гына ышана. Берничә көн дәвамында һава торышын күзәткән. Юлларда күп йөргәч, тәгәрмәчләрен дә алыштырырга булган. 3 ел машинаны йөртәм, шиномонтажкаларга гына нитәм инде, доверяй итәм машинаны. Потому что үзем алыштырганда барыбер дә берәрсе не торак китергә может. Шиномонтажкада профессионаллар эшли. Шуның аркасында инде һәр вакытта тәгәрмәч алыштырырга шиномонтажкага киләм. Бу ял көннәрендә тәгәрмәчләр алыштыру урыннарында ажиотаж башланды ди хезмәткәрләр. Алар көнне уртача 45-тән 65 машинага кадәр хезмәт күрсәтә. Кешеләр безгә яллардан ук килә башладылар. Иртәгәдән суыклар башлана. Шуның өчен дә ажиотаж башланды дисә дә була. Бездә шәһәрдәшләргә һава торышына карарга кушабыз. Чөнки +5 градуслы җылыда җәйге резина үз көчен югалта. Беренче чиратта экспертлар шәһәрдән читтә яшәүче яки еш кына трассада йөрүче машина йөртүчеләргә резиналарын алыштырырга киңәш итәләр. ЮХИДИ инспекторлары машина йөртүчеләрне һәм җәяүлеләрне юлларда игътибарлы булуларын, юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозмауларны сорый. В связи с ухудшением погодных условий госавтоинспекция рекомендует всем автолюбителям быть крайне внимательными на дороге, строго соблюдать установленный скоростной режим, выбирать безопасную дистанцию и интервал между автомобилями, а также избегать резких маневров, которые могут привести к потере контроля над транспортным средством. Водителям необходимо заранее позаботиться о смене летней резины на зимнюю, так как из-за изменений погодных условий возникает риск скольжения автомобиля и увеличения тормозного пути. Автомобильчеләргә синоптикларның фаразларына колак салырга, тәгәрмәчләрне 5 градуслы җылда алыштырырга киңәш итәләр. Тәгәрмәчләрен вакытында алыштырып өлгермәүчеләр аркасында юл транспорт фаҗигаләре саны артуы хакында белгечләр аерым кисәтә. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Туры урыны буенча хастаханә ерак, якындагысында кабул итмиләр. Мондый зар белән безнең редакциягә шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Аның әйтүенчә, ул паспорттагы адрес буенча яшәми. Өйдән ерак түгел медицина учреждениесе бар, әмма аны беркетүдән баш тартканнар. Яшәү урыныннан белешмә бирүләрен сораганнар. Шәһәрнең теләсә кайсы хастаханәсенә үз теләгең белән беркетелеп буламы? Алдагы материалда. Теркәлү урыны буенча хастаханәне елга бер тапкыр үзгәртергә мөмкин дип аңлатты төшерү төркеменә шәһәрнең 3-нче шифаханәсенең терапия бүлеге мөдире. Аның өчен нибары мәҗбүри медицина иминияте полисы һәм паспорт кирәк. Әгәр дә сез яшәгән территория буенча икенче поликлиникага йөрисегез килсә, ул булырлык хәл, бәлки аңларга кирәк. Сезнең өйгә специалист чакыру вакытында сез территориально булган поликлиникадан кеше киләчәк.
Эгерде пациент башка шифаханеге беркетелергә теләгән очракта, анын яшәү урынынан белешмә яки фактик яшәү урынынан аренда килешүе сорый алалар. Әгәр андый документлар юк икән, бу учреждениегә эләгеп булмый. Шулай ук флюорография тикшерүе һәм профилактик прививкалар турында мәгълүмат соратып алына. Шәһәрдәшләр сүзенә караганда, шифаханәне сайлаганда алар учреждениенең өйгә якын урнашуына һәм яхшы белгечләр булуга игътибар итәләр. Врачлары яхшы булсын. Врачлары яхшы булсынга сайлыйбыз. Ик районда булса да бик әйбәт. Чтобы рядом с домом было и, как говорится, обслуживание хорошее. Әгәр документлар белән барысы да тәртиптә, әмма шифаханәгә беркетмиләр икән, медицина учреждениесе мөдиренә я шәһәрнең сәламәтлек саклау идарәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Эльвина Андрова, Лилия Гатина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Монополияға қаршы федераль хезмәт идарәсе Яршалы шәһәре башкарма комитетын мәктәпкәчә яшьтәге балаларны тукландыру өчен кабат аукционда сатулар үткәрергә мәҗбүр итте. Республиканың монополияға каршы федераль хезмәте лот буенча барлык беркәтмәләрне гамәлдән чыгарды. Шалның мәктәп туклану предприятиесе монополияға каршы федераль хезмәткә балалар бакчаларына тәрбияләнүчеләр өчен туклану оештыру аукционы дөрес үткәрелмәү турында шикаят белдерә. Җәмәгать туклану комбинаты 12 учреждениегә хезмәт күрсәтүгә 27,2 миллион сумлык аукцион итте. Шаллы компаниясе фикеренчә, документациядә хата җибәрелгән. 3 балалар бакчасы бер юлы 2 тендерда катнашкан. Нәтиҗәдә бер юлы 2 хезмәт күрсәтүче билгеләнгән. Тикшерүләрдән соң монополияга каршы федераль хезмәт шәһәр башкарма комитетына документларындагы хаталарны түзәтергә һәм тендерны яңадан уздырырга кушты. Было проведено 2 аналогичные закупки, и чтобы не было разночтений и путаницы между ними, было принято решение выдачи предписаний. В настоящее время рассматривается вопрос о привлечении должностных лиц исполнительного комитета к административной ответственности за нарушение закона о контрактной системе. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан.